Xayrlı gün dostlar, sizin bilen әкият сөйләмә тапшыруы. Мин Камилә һәм Мин Наилә. Һәм бүген без янәдән татар халык әкиятләре турында сөйләшәчәкбез. Кичкенә генә искәрмә, алдагы 3 чыгарылышта булачак әкиятләр бик популяр түгел. Һәм миңа калса аларны укырга, алар турында тыңларга һәм гомумән алар турында нәрсә дә булса белергә сезгә дә кызык булачак. Шуңа күрә безнең белән калыгыз. Бүген без 3 ул дип исемләнгән әкият турында сөйләшәчәкбез. Наилә, укыдыңмы әкиятне? Укыдым һәм мин укыган иң куркыныч әкиятләрнең берсе иде бу. Бу слэшер шин. Мин синең белән килешәм. Дөресен генә әйткәндә, әйдә әкият турында бер җөмлә әйтәбез дә чыгарылышын тәмамлыйбыз. Ул мәгънәсез әкият. Һәм әһәмияте дә моңа бернәрсә юк. Куркыныч, баланың фантазиясенә кирип калып баланы куркыта торган әкият. Bunday сүзләрдән соң бу сүзләрне бераз дәлилләп китәргә кирәк инде. Һәм әкиятнең эчтәлеге менә шундый. Бер әти үлер алдыннан 3 улына ханҗар биреп калдыра һәм әйтә: "Мин үләм, мин үлгәннән соң сез монда калмыйсыз, бүтән җиргә китәсез. Йоклаганда өчегездә бер ел йокламагыз, берегез һәр вакыт йокламыйча калсын" ди. Мин уже шушы мизгелләрдә үк аптырадым. Нинди киңәш бу, нинди әти бу, анбашы башка әйтик сүз юк. Микән инде балаларына ярар. Әкият булгаштан булган ди инде. Һәм чынлап та булар әтиләре үлә, бу балалар малайларның, егетләрнең, алар чыгып китәләр. Бер көнне икесе йоклаганда бер абый аждаханы үтерә, икенче көнне икесе йоклаган вакытта Дию пәрәен үтерәләр. Һәм өченче көнне булар ике олы абыйста йоклаган вакытта иң кичкенәсе хан иен таларга барган караклар белән бара. 39 кешене күрә. Һәм 39 кешене үтерә алдылап. Һәм икенче көнне бу шәһәрдә нәрсә булган турында Наилә сөйли. Икенче көнне бу шәһәрдә патша уяна. Монда бер деталь бар, аны әйтергә кирәк. Анда ул язып калдыра. Мин булмаган булсам, бу өченче кичкенә уллары була инде. Мин булмасам, сез үлгән булыр идегез дип. Һәм ул патшаның кызлары йоклаган бүлмәдә саклаган бер кичкенә генә этне үтерә һәм шунда язу калдыра. Шуннан соң патша моны эзли башлый. Һәм кем икәнен шәһәр буйлап эзләп чыган, нарыгына билгеләнә инде кем булганын, һәм алар сөйлиләр. Һәм бер деталь тагын бер, алар үтергән бер дию пәриеме, анда әҗдәханыңмы, ниндидер тәненең кисәген калдыралар. Дөресен генә әйткәндә, бу әкиятне укып чыкканнан соң минем башымда ниндидер ужас фильмнары күз алдына килә, куркыныч кинолар ниндидер. Белмим, һәм башка бер белән аны ничектер ассоциалештыру минем өчен сәер иде. Һәм анда бөтен нәрсә ниндидер шундый логикага бирелми торган. Чөнки ул килә дә, менә бу иң кичкенә малай бүлмәгә керә дә, тегендә кичкенә генә эт булган. Һәм ул анда өргән инде, әлбәттә. Ләң-ләң килә дип язган. Ләкин каракларыннан куркмаганнар, димәк ул файдасыз эт булган. Һәм ул, син монда барыбер файдасыз инде дия дә, аны суеп үтерә дә. Һәм әгәр дә мин булмаган булсам, сез вообще бөтенегез үлгән булыр идегез әле дип хат язып калдыра. Әкият, балалар өчен дигән әкият. Анда тагын бер бик кызык момент бар. Анда кызлар уянгач, ул бит әле аларның яулыкларын урлый һәм этен үтерә. Һәм кызлар уянгач, эт үлгәнен түгел, яулык югалганын белеп бик борчылалар. Эт монда мөһим түгел. Этне сатып алып була, яулыкны юк. Ике сүзләр генә язылган. Алар этләрен үлгән икән күрәләр һәм яулыклары юкка чыкканнары аркасында кайгыра башлыйлар. Бу әкият турында гомумән нинди дә булса уңай фикер әйтү катлаулы һәм гомумән ул әкият ниндидер
балалар үшін түгел, һәм укырга яраксыз, һәм шуңа күрә дә шундый популяр түгелдер инде ул. Ләкин әйлә мин сиңа бер әйтәм, һәм син миңа калса бу әйбердән аптырашаксың тоже бик каты. Мин бу әкиятне беренче сыйныф укучылары өчен әкиятләр дигән сайттан алдым. Кайсы укытучы? Юк, мәсәлән, бәлки аны укытучысының нидер логикасы бардыр, уйлап карасаң. Анда бит инде гомумән булай бөтен нәрсәгә күзне йомса, ул бит патшага булышкан булып чыга. Патшаның әйберләрен урламаганнар. 39 кеше үлгән. Ул бит мөһим түгел. Әйберләрен урламаганнар. Анысы иң мөһиме. Анда 39 кулак булай, 39 кулак булай ниде? Бауга эленгән. Ул да мөһим түгел. Иң мөһиме анда байлык калган. Бу бик Бу әкиятне укып чыкканнан соң дөресен әйткәндә, Наиләдә дә, миндә дә бик артык сөйләр сүз дә юк, бу әкияттән алырлык акыллы фикер дә юк, һәм без бу әкиятне сезгә укырга киңәш итмибез. Балаларга беренче чиратта ярамый бу. Әгәр дә сезне ниндидер татар маньягы турында фильм төшерәсегез килсә, миңа калса менә бу теге 3 серийный үтерүчедән торган банда турында язырга, менә дигән сюжет, чөнки анда берсе койрыгын кисеп алган, койрыгына белмәм анда аяк дип санарга була. Берсе бармагын кискән. Бармагын кисеп алган. Балдагы белән бергә. Гомумән 39 кешене үтергә аларның колакларын бауга алып куйган, һәм ахырдан әле шул 3 кеше батыр дип танылган. Патшаларга бик рәхмәтле һәм кызларын да кияүгә бирә әле шул кешеләргә. Монда 2 вариант. Яки бу әкияттән хоррор чыгырга, яки аны менә булай эшләргә кирәк түгел дигән зур лозунг астында гына укырга. Менә шулай. Килешәм. Шуның белән шул, сез үзегезнең фикерләрегезне языгыз. Без бик каты аптырашта бу әкияттән, шуңа күрә ниндидер фикерләрне җыеп, туплап, ниндидер акыллы сүз әйтергә үзебезнең дә барып чыкмады дип әйтсәк буладыр инде. Пока.